Россия халық итәбен алу компания бара. Бүгінгі мәгълүматтар буенча Башкортостанда 3 миллиондан ашу кеше янитәптә катнашкан. Хавымагыз эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Дәүләт Думы депутаты Бөтенне башкортлары курултайы Президиум рәисе Эльвира Аиткулова. Хавымагыз Эльвира Аиткулова. Хәерле кич. Эльвира Аиткулова шулай итеп янитәп компания бара әлеге вакытта илдә бик мөһим компанияларның бере. Әһәмияте турында кат-кат әйтһәк тә, тәүсиратта уны файдаланучылар ул һәр депутаттар шулай бит. Без хайланабыз ни өчен дигәндә, чөнки без бит инде шу статистикага карап, без күрәбез, ничә кеше яшәй безнең илдә, нинди милләт яшәй безнең илдә һәм нинди һорауларга бүген басым яһарга. Чөнки мәсәлән, без моны быңа тиклем үткән исәп алу кампаниянан һуң, мәсәлән, демографик хәлен карап безнең илдә әсәләр өчен материнский капитал дигән программа кабул итте безнең илдә һәм әлбиттә шундый дәүләт ягыннан каралган ниндидер программалар, проектлар улары бөтәһеле ошо хандарга нигезләнеп артабан эшләнәсәк. Шуның өчен бу безнең өчен кирәк дип әйтмәсенем, һәрбер ил өчен кирәк, һәрбер безнең илдә яшәгән кеше өчен кирәк, чөнки ни тиклем ошо хандар тулырак, ни тиклем улар дөресрәк, шул тиклем дәүләт ягыннан каралган саралар да максатына җитә. Саралар дигәндә, менә әлеге вакытта Дәүләт Думы депутаты буларак үзегезнең яңа вазифагызга күстегез, эш башланыгыз, нинди караулар карала, нинди мәсьәләләр, яңа бурыстар куела? Әлбиттә, безнең быел йыелыш әле башланып тора һәм көз булгас иң төп документ, көз ул бөтә региональ парламент булһынмы, федераль парламент, ул бюджетты кабул итү һәм берничә ел рәттән бит инде бюджетты кабул итәбез 2нче елга һәм уны күзаллайбыз тагы 2 елга. Димәк, бөтенләй 3 елга карыйбыз, нинди бүген чыгымдар, нинди халымдар буласак. Һәм әлбиттә, менә ошо бюджетка күз ташлаһак, без бик шатбыз, без бердәм Россия исеменнән әйтәм. Чөнки моны ошо яй көне бит инде бик шундый кызу кампания булды, хайлаудар кампанияһы һәм биргән һораудар бик күп булды. Өметтәр парламент белән бәйле бик югары дип әйтермен. Һәм әлбиттә, уларны бөтәһен дә тормышка ашыру өчен, үтәр өчен, әлбиттә финанс яктан кирәк зур күләмле төрле проекттар. Шуның өчен менә без әле тулыгынча әйтә алабыз. Менә без яй көне һөйләшкән, аралашкан кешеләр менән уларның күзләренә тура карап әйтерлек, бүген ошо программалар, проекттар турында без сүз алып бардык бит инде. Улар тулыгынча азак безнең президент бит инде үзенең шәхси поручениялары, үзенең һүзен әйтте бит инде һәм президент ягыннан каралган төрле программалар кабул ителгән. Улар бөтәһеле бүген финанс ягыннан тәэмин ителәсәк. Мәсәлән, бик күп һораудар бар ине мәгариф өлкәһе турында. Ни өчен мин моны айырып әйтәм, чөнки мин әле эшләйм мәгариф комитетында, мәгариф һораулары буенча. Һәм әлбиттә, мәгариф бөтәһенә лә мөһим, чөнки кемдер укый, кемдер укыта, кемдер балаһын укыта. Битараф кешеләр юк бит инде бу өлкәдә. Һәрвакыт актуаль булып кала. Шуның өчен бу өлкәлә иң зур проблемаларның бере булып тора ине, ул безнең мәктәпләрнең бинаһының торышы һәм менә ошо уңайлы президент бит инде үзенең карары менән 2нче ел, 22нче елда ошо мәктәпләргә капиталь ремонт башларга кирәк дип карар чыгарды һәм ошо проектка ярашлы әле акча алынган 2нче елдан башланып һәм менә мин әле генә бер мәктәптә карап чыктым, Өфө каласында урынлашкан безнең республика кимәлендә коррекцион мәктәп, 10нчы коррекцион мәктәп, ул ошо программага катнаша һәм әлбиттә шундый куаныс менән әйтермен, коррекцион мәктәпләрдә бик күп кергән безнең республикалы ошо программага һәм әлбиттә ата-әсәләр дә, етәкчеләр дә ошо мәктәпләрнең бик түземсезләнеп көтәләр ошо программаны яңартуын, чөнки бу капремонт дип әйтһәк тә, ул ремонт кына түгел, ул шундый матди яктан да язылындыру
турасында ла һүз бара, техник яктан урамдагы булган ниндидер майдансыктарды язландыру. Шуның өчен бу бик мөһим программа. Тулгын саңартылган мәктәптәр килеп сыга димәк. Ничек эләгергә бу программа? Бу проектка эләгер өчен әлбәттә мохтаҗлык булырга тиеш һәм менә быел кем 22 елга эләккән, улар ошо заявкаларны тутырганда үзенең мохтаҗлыгын әйткәндә, улар исбатларга тиеш беренчедән, икенчедән уларның ошо исбатлар өчен документлары әзер булырга тиеш. Һәм гомумән безнең 100дән ашу мәктәп катнашасак һәм әлбәттә ошо бик мөһим программаны без депутаттар үзебезнең контроль астында тотасакбыз. Гомумән республикала һәм мәгариф комитеты булгас, гомумән илдә ничек бу программа барасак һәм әлбәттә менә беренче комитеттың утырышында без сакырган безнең мәгариф министрын Сергей Кравцов килгән, федераль мәгариф министры, һәм уңалы без һораудар биргәндә тәкъдим иттек. Без әле менә үзебезнең республикаларда, үзебезнең регионнарда карап сыгабыз бу проектты һәм ниндидер үзгәрешләр кирәк булһа, бездән дә көтеп калалар ниндидер тәкъдимнәр. Шуның өчен менә кем безне бүген карай, мәктәп итәкчеләре һәм гомумән районнарда эшләгән безнең мәгариф өлкәһендә кешеләргә мөрәҗәгать итермен. Ниндидер һезнең тәкъдимнәр булһа, ниндидер һораударыгыз булһа, миңа уларны бирергә, язып ебәрергә мөмкинлек. Мәктәптәр турында һөйләштек. Ә бына киләһе баскыч, ул техникумдар, вуздар, улар буенча нинди үзгәрешләр көтелә? Бик зур үзгәрешләр менә техникумдарга килгәндә, беренче тапкыр икенче ел 22 елда бюджетта махсус акчалар каралган ошо техникумдарга. Без уны урта белем бирү дип әйтәбез бит инде, училище, техникумдар. Улар бит инде бүген федераль законга ярашлы бөтәһеле регионнарга карай, тимәк уларда региондар үздәре хәл итәргә тиеш. Әмма менә федераль бюджетта икенче елга махсус акча каралган һәм шул күләм эсендә әйтеренем махсус каралган. Менә без бит инде берничә ел безнең класс итәкчеләренә түләй башланык. Ул кагыла ине мәктәптәргә генә. Менә икенче елдан инде ошо акча буласак класс итәкчеләренә, ошо техникум кураторларына буласак. Бик яхшы яңалык ысанлап та. Һәм икенчеһе менә уныһы кисәгенә игълан итте безнең фракциялар, бердәм Россия, әле беренче уку үтте бит инде бюджеттың, һәм беренче һәм икенче уку араһында тәкъдимнәр кабул ителә, ниндидер үзгәрешләр кертелә. Һәм ошондой безнең тәкъдим буенча, безнең партия тәкъдим буенча икенче ел 22 елда ук 3 миллиард сум халынасак безнең студентларның яшәү торышын яхшыртыр өчен. Ул инде югары белем бирү учрежденияларның, вуздардың общежитияларын төзекләндерергә ул бик урынлы, чөнки ятактар бит инде улар совет заманында төзелгән һәм әлбәттә унда ла бүген тәртип кирәк. Эльвира Анатольевна, һез Бөтәтния башкортлары Президиума рәисе буларак, мөгаенда милли мәгариф темаһында күтәрмәй калмайһығыдыр дәүләт темаһында. Милли мәгарифкә килгәндә, Гөлсемә, әлбәттә был минең өчен һәм мутлак дип әйтермен, милли регионнар өчен бик шундый мөһим һорау һәм эшләп киткән беренче аднала ук безнең дәүләт йыелышы курултай комитеты менән берлектә, мәгариф комитеты менән берлектә ВКС формаһында төрле милли төбәктәрдә бергә йыйып, шундый онлайн форматта шундый 7 һөйләшү алып бардык, үткәрдек. Чөнки безнең дәүләт йыелышы курултай, мин унда депутат булып эшләгәндә, без инициатива менән чыккайнык. Бүген милли мәктәптәр турында, милли мәгариф турында әлбәттә федераль законда төшенчә булырга тиеш, чөнки әле ундай төшенчә юк. Һәм әлбәттә милли мәгариф, туган телләрдә өйрәнү ул дәүләт карамагында булырга тиеш. Һәм әлбәттә менә ошо һораударга мин басым ясаячакмын һәм ошо фикер алышуда мин тагы бер тапкыр инандым инде, чөнки төрле безнең коллегалар, уларның арасында депутаттар, кайһы бер өлкәләрдән министрлыкларның белгечләре, кайһы бер өлкәләрдән экспертлар, галимдар сыкты һәм улар бер тавыштан әйтәләр бит инде, бүген туган телләрдә өйрәнү буенча дәүләт ягыннан федераль кимәлдә ярдәм кирәк һәм әлбәттә ниндидер анык кына программа кирәк һәм закондалы төшенчә булырга тиеш дип. Шуның өчен без дөрес юлда дип уйлыйм мин һәм безнең узак елдар ошо һорау менән шөгыльләнә дип әйтермен. Татарстан депутаты Илдар Рикович Гилмуддинов һәм ул әле
орын басар бит инде милли комитетта ушундай махсус комитет бар, милли хураалар боюнча комитет, һәм ул мында тәкъдимдер кабул итә беренчедән, икенчедән уның тәҗрибәһе ошо хурауда бар, һәм менә без ике комитет, ошо милли хураалар буенча комитет һәм безнең мәгариф комитеты берлектә ошо хурауларда күз уңында тотып, һәм әлбиттә урындагы тәҗрибәгә, урындагы мохтаҗлыкка таянып, ошо хурауды шундай басым яһап артабанда үткәрергә, әлбиттә бу бик еңел булмас дип уйлыйм, чөнки һуңгы үзгәрешләргә күз һалһак, әлбиттә унда бит инде Русия әйткәндә единое образовательное пространство, бердәм уку, белем бирү системаһы, әмма менә милли бирү системаһы ул әлбиттә бердәм булган хәлдә лә ул махсус ниндидер зур өлеш алырга тиеш. Нимәгәлер таянып үзегезнең фикерегезне үткәрүсен һеҙгә янисәп һөҙөмтәләр бик мөһим дип әйтергә кәрәк. Әлбиттә, менә янисәпкә тагы әйләнеп кайтканда без шуны әйтер инем, менә без мәсәлән шул ук мәгариф законга килгәндә, мәгариф тураһында законга беренчедән бик бәхәсле закон ине, икенче яктан караһаң, медалдың ике ягы була бит инде, икенче яктан караһаң, ошо законга таянып без бүген башкортлар күп яшәгән төбәктәрдә туган теле буларак башкорт телде мәгариф системаһына кертә алабыз. Әмма ошо системага кертер өчен, класстар асыр өчен, гомумән ошо туралы һөйләшү өчен икенче региондар менән әлбиттә безгә ниндәйдер хандарга таянып һөйләшергә кирәк. Беренче һорау бит инде милләтең кем дип, һәм мин ышанам, Гөлсемә, безнең милләттәштәр башкорт дип язылыр дип. Икенче һорау ул һинең туган телең ниндәй дигән һорау буласак, ә менә бу һорау минеңсә сак кына катмарлырак. Ни өчен? Чөнки безнең күпселек милләттәштәр бит инде ошо һорауга җавап биргәндә уйлыйлар, мин ниндәй телдә уйлайм, ниндәй телдә мин ешрак аралашам, ниндәй телдә мин яхшырак беләм дип. Һәм әлбиттә мондай һорауга җавап биргәндә мин икенче яктан карар идем, чөнки күпселек безнең кала шартларында үскән менә яшьләр тураһында әйтәм инде, улар бик матур итеп, яхшы итеп башкорт телендә һөйләшмәгән сактала, уларның туган теле башкорт теле, чөнки туган тел бит инде ул һинең тормышың менән килә, ул тел, ул атайыңдың, әсәйеңдең, олатайыңдың, гомумән һинең ырыуыңдың теле, һинең тарихтан биргән тел. Шуның өчен без икенче телдә күбрәк аралашһак та, чөнки мөхит дип әйтәбез бит инде, безнең әле мөхит күбрәк рус телендә үтә бит инде. Мөхит икенче телдә булһа ла, без үзебезнең телебезгә тоғрылык һаклап, әлбиттә ошо бик ябай һорау түгел, чөнки шундай төшенчә бар, количество носителей языка, нисә кеше ошо телдә һөйләшә. Шуның өчен мин мөрәҗәгать итермен, әйтәгез, безнең башкорт телебездә әле өйрәнеп кенә барһак та, бер һүз генә белһәк тә, мин үзем башкорт дип кенә әйтә белһәк тә, үзебездә минең туган телем башкорт теле дип күрһәтәйек. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Дәүләт Думаһы депутаты Эльвира Аиткулова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.